Бисмилләһ, әлхәмдүлилләһ, вассалату вассаламу аля нәбиина Мухаммад ва аля алихи ва сахбихи әҗмәгыйн. Әмма бәгъд. Барча мактау хәмд сәнәләр Раббыбызга гына тиешле. Ул гына барча ни'мәтләрен биреп тора, ул гына безне ризыкландыра, ул гына безне ул гына безгә файда китерә, ул гына барча зыяннан саклый. Һәм инде шушы безгә динне ирештергән, ничек җәннәткә керергә, ничек җәһәннәмнән сакланырга, аның юлларын өйрәтеп калдырган, түребездән чыккан салават шәрифләр Пәйгамбәр саллаллаһу рухына барып ирешсә иде. Менә без Рамазан ае дигән дәресләрне дәвам итәбез. Бүгенге дәрестә без сәхәр белән ифтар турында сөйләшербез, чөнки бу турыда бик күп сораулар килә. Менә сәхәр ашамасаң да буламы соң, сәхәр ашасаң нинди дога кылырга кирәк? Менә дога кылырга оныттым, сәхәрем уразам дөрес микән? Ифтар кылганда нәрсә белән авыз ачырга кирәк? Авыз ачкач нәрсә укырга кирәк? Менә шундый сораулар еш килә, еш килә, шуңа күрә инде менә әзрәк кенә кайбер тәртипләрен, әдәпләрен сөйләп китербез. Иң беренче инде сәхәрдән башланабыз, чөнки көн башлана безнең сәхәрдән, шулай бит инде. Сәхәр ул безнең иртә белән шушы иртәнге намазга хәтлек ашала торган вакыт. Иртәнге намаз дип әйтәбез инде. Менә бу календарьларда безнең сәхәр тамам дип язылган. Менә ул сәхәр тамам дигән язылган ул графа, ул иртәнге намазның кергән вакыты. Аны инде безнең муфтият куйды, шушы кеше ашау эчүдән туктап, тәһарәтләр алып мәчеткә барыр өчен әзрәк кенә теге ара булсын өчен инде. Менә шул сәхәр тамамы хәтлек без ашап бетерү, ашау эчүдән туктарга тиешбез инде. Һәм кешеләр әйтә, менә минем ашыйсы килми ди, шуңа күрә мин сәхәргә торып тормыйм ди. Я инде иртәнге намазга гына торып мәчеткә китә, я торып өендә генә укый, ягъни сәхәр ашамый. Әмма сәхәр ашамыйча үзенең бик күп үзен бик күп хәерлектән мәхрүм итә. Ни өчен? Чөнки сәхәр ашау бик күп бәрәкәткә һәм савапка ия. Менә сәхәр ашаган кешенең һәм сәхәр ашамаган кеше белән аермасы нәрсәдә? Савапның, әҗернең күплегендә. Кемдә кем сәхәр ашый икән, аның уразасы саваплырак сәхәр ашамаган кешегә караганда. Шуңа күрә ашыйсы килмәсә дә, безгә хәерле инде чәй эчеп куйсак, яки анда бер телем ипи кабып анда су эчеп мә куйсак, күпкә хәерлерәк бер нәрсә ашамаганга караганда. Ни өчен моңа дәлил булып тора? Чөнки менә Бухари һәм Муслим җыентыгында килә торган хәдистә Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва әйтте, "Тәсәххәру" ди. Сәхәр ашагыз ди. Фә инна фи сухури бәрәкә. Дөреслектә ди, сәхәрдә бәрәкәт бар ди. Менә шул иртә белән сәхәргә торып әз генә генә ризык ашасам да, ул сиңа шушы гыйбадәтне үтәргә көч-куәт бирәчәк, чөнки аңа бәрәкәт булачак. Һәм чынлап та шулай. Менә кайбер көнне иртә белән ашыйсы килми, әз генә ризык ашап куясың. Бер-ике кашык ботка кабып куясың, аш кабып куясың, анда йомырка пешереп ашап куясың. Әз инде, бер-икене генә. Әмма шул ризык җитә, көне буе шундый нашат белән, энергия белән дигән көч-куәт белән инде уразаны җиңел генә тотып чыгасың. Чөнки чынлап та бәрәкәт бар. Һәм икенчедән әле сәхәрдә менә ашаганда хөрмә кабып куйсак, шулай хәерле. Хөрмә финик дип йөртелә инде. Менә Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи дә әйтте, сахих хәдистә, Абу Дауд җыентында килгән хәдистә, ни'ма сахур әл-му'мин ат-тамр ди. Мөминнең ди иң хәерле, әҗерле дигән сәхәре шушы хөрмә, финик ашалган сәхәр ди. Шуңа күрә без нәрсә генә ашасак та, башындамы, ахырындамы, менә таксам белән хәерлерәк инде бер хөрмәме, өч хөрмәме, биш хөрмәме кабып куябыз икән, бу шулай ук әле сәхәргә икенче әҗерне өсти. Беренче әҗер алабыз, савап алабыз сәхәр ашаган өчен, икенче әҗер алабыз, әгәр дә анда хөрмә булса, финик булса. Шуңа күрә менә хәерле, әгәр дә менә бер нәрсә дә ашыйсы килми икән, шулай бит, менә монда өстәсәк була хөрмәне. Менә тордык, кич белән инде ашап яткан ая, шулай бит инде хөрмә ашап куйдык икән, бер биш хөрмә ашадык та, су эчеп куйдык икән, безнең инде икеләтә әҗер була. Без сәхәрне дә ашаган булабыз, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтте, сәхәру ашагыз диде. Һәм инде мөминнең иң хәерле сәхәре ул хөрмә ашалган ди. Димәк, без икеләтә алдык. Шуңа күрә нишлик? Тырышыйк ашарга. Һәм менә кайбер кеше әйтә бит, тагын менә әйтеп куям инде, менә мин инде кичтән генә ашап куям да, иртә белән сәхәргә тормыйм дип. Менә тагын бер инде кабатлыйм. Кичтән ашап куясыңмы, яки инде ашамыйсыңмы, әмма бәрібір сәхәрне торып ашау хәерле. Беренчедән бәрәкәт, икенчедән әҗер савап, өченчедән безгә көч-куәт бирәчәк шушы гыйбадәтне җиңел генә тотырга. Һәм өченче мәсьәлә инде безнең дога турында сорыйлар. Менә нинди дога укырга? Дога укымасаң инде уразам кабул буламы? Монда сәхәрдә укыла торган фарыз булган, теге бурычыбыз булган, анда ваҗиб булган, әгәр дә ул доганы укымасак, уразабыз кабул булмый дигән андый хас сөннәттә килгән инде догалар юк. Әгәр дә без күңел белән инде ниятлибез икән, сәхәргә тору инде үзе ният шулай бит инде, ул бит инде төнлә, ә төнлә без ашарга гадәттә тормыйбыз. Шушы сәхәргә тордык икән, димәк безнең ниятебез бар. Күңелдән ниятләдек икән, ураза тотам дип, безнең инде өстебездә башка бернинди бурыч, фарыз гамәлләр дә юк. Шуңа күрә моның инде ниндидер хас догасы, ниндидер хас зикре юк. Шуңа күрә кайбер кешеләр яза, менә догасын укымадым анда, зикерен әйтмәдем, уразам дөрес микән дип. Моның өчен борчыласы, кайгырасы юк. Сәхәрнең инде аерым бер ниндидер догалары, зикерләре юк. Бу сәхәргә кагылган кайбер мәсьәләләр булды. Һәм инде безнең икенче ул ифтар мәсьәләсе. Ифтар инде безнең без инде шушы иртәнге намаздан сәхәр тәмамнан алып кояш баеганча хәтлек, ягъни ахшам намазына хәтлек ураза тотабыз. Ахшам намазы керү белән безгә хәерле инде ашыгырга, нишләргә, авыз ачарга. Чөнки Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтте, менә Бухари җыентыгында килә торган хәдистә, «Ла язалу насу би хайрин ма аджалуху аль-фитр» ди. Кеше ди хәерлектә булачак ди, шушы ифтар белән ашыкканча хәтлек. Ифтар белән ашыкканча хәтлек кеше хәерлектә булачак ди. Шуңа күрә безгә авыз ачуны сузырга ярамый. Вакыты керде икән инде, азан ишеттек икән, кайбер кеше азан да ишетә, азанны да әйтеп бетерәләр, анда эш мәшәкатьләре белән, әй, тукта, аннары ачырмын әле дип вакытны суза. Бу инде безне зур хәерлектән мәхрүм итү. Вакыт керде белән инде авыз ачсак, хәерле булып тора. Һәм инде ифтарны нәрсә белән ачырга дигәндә, Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтте, шулай ук монда да инде менә бу ифтарны кылу хөрмә белән иң хәерле авыз ачыкларыннан булып тора. Чөнки менә Абу Дауд җыентыгында килә, Әнәс ибн Малик әйтә, «Кәнә Нәби саллаллаһу алейһи ва сәлләм юфтиру кабла ан юсалли аля рутабат» ди. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм ди, шушы намаз укыганчы, намаз, ахшам намазы укыганчы рутабат, ягъни русча әйтсәк, инде свежие финики, менә яңа гына өлгергән хөрмә белән авыз ача иде. Фә ин ләм такун рутабатин фәтумайрат ди. Әгәр дә инде шушы әле генә өлгергән хөрмә юк икән, ул шушы хөрмә белән, финик белән. Ягъни менә бездә хөрмә диләр инде, ул финик, тәмр дип йөртелә инде. Ул теге Сауд Арабстанында да үсә инде, ул Туниста да үсә, Алжирда да үсә инде. Безнең кибетләрдә дә аның аҗва дигән, суккәри дигән сортлары бар инде, королевский дип йөриләр инде. Менә бу бөтенесе инде хөрмәгә, финикка санала. Ну, гадәттә инде бездә инде рутаплар бик монда инде килеп җитми, әмма альхамдулилла инде бездә тәмрлар, шушы финиклар бар. Димәк, безнең өчен инде иң беренче сөннәт булып тора, шушы хөрмә белән, шушы финик белән авыз ачарга. Һәм инде фәин ләм такун тумайрат хаса хасавати минәл мәди. Әгәр дә инде шушы финиклар да, хөрмә дә булмаса, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм инде су белән авыз ача торган булган. Димәк, безнең өч төрле авыз ачарга сөннәттә булган бар, ризык бар икән. Ул инде әле генә өлгергән хөрмә яки инде мондый гади хөрмә инде быелгы ул, үткән елныкы булмасын инде, һәм өченче су. Менә шушы нәрсәләр белән инде без авызны ачабыз икән, ифтар кылабыз икән, безнең инде шулай ук уразабыз саваплы, әҗерле булачак. Шуңа күрә тырышырга кирәк инде, бигрәк тә нәрсә белән, шушы финик, хөрмә белән авыз ачарга. Мәчетләргә дә анда авыз ачучыларга да кая менә кешеләр авыз ача, хөрмәләр куйсак, су килсә, сулар куйсак инде хәерле. Һәм нәрсә әйтәбез? Менә хөрмә каптык, суны эчеп куйдык. Нәрсә әйтергә? Монда инде иң хәерле, менә Абу Дауд җыентыгында килә торган хәдис, Нәсәи җыентыгында да килә, бу Хәким җыентыгында да килә. Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва инде шушы авызын ачканнан соң шушындый дога әйтә торган була. Зәһәбә зама, сусау китте, вәбтәләтел урук, безнең инде тәнебез, шушы бугазыбыз су белән тулды. Вә сәбәтә әҗра иншаллах, һәм Аллаһ каршында инде әҗер саваплы булдык дип. Ягъни заһаба зама вә талатул урук вә сәбәтә әҗра иншаллах. Без бу доганы инде Telegram каналларда, үзебезнең группаларда инде тараттык. Бу инде күп кенә дога китапларында да бар. Пәйгамбәр саллаллаһу менә авыз ачканнан соң шушы доганы әйтеп куя торган булган. Заһаба зама вә талатул урук вә сәбәтә әҗра иншаллах. Сусау китте, бугазлары су белән тулды һәм Аллаһ каршында инде әҗерле булдык дип инде, иншалла, Аллаһ теләсә дип инде. Шуңа күрә, әгәр дә без менә шушындый рәвештә ифтар кылдык икән, бу инде хәерле әҗергә лаеклы булабыз. Әгәр дә инде менә шушы хөрмә дә юк, су да юк икән инде, нинди ризык белән булсак та авыз ачырга. Мәсәлән, ипи бардыр, печенье бардыр, анда прәннек бардыр, сок бардыр. Булырга мөмкин, юлда барабыз ди, онытканбыз. Теге эш белән мәшгуль булып анда үзебез белән авыз ачырга, су алырга, хөрмә алырга булырга мөмкин шулай. Һәм юлда барабыз ди. Юлда барганда трассада барабыз, кибеттә юк, кафеда юк. Һәм машинада бар ди бер ипи кисәге анда яки берәр компот, чәй. Без инде ният кылабыз да, шуның белән инде авызыбызны ачып шушы доганы кылып куябыз. Әгәр дә инде шундый булырга мөмкин, бер нәрсә дә юк. Шулай ук машинада барабыз, имя бер ни ризык та юк. Бу вакытта галимнәр әйтә, ният кылабыз, ният кылабыз. Хәзер мин авызны ачам дип, шул җитә ди инде. Аннары ризык баргач инде ашыйбыз. Менә бу инде кайбер кыскача гына әдәпләре, сөннәтләре булды. Шуңа күрә менә тырышыйк, сәхәрне дә инде йоклап калмаска, ашарга, ифтар кылганда да менә шушы хөрмәләр белән, су белән шушы догаларны әйтеп инде авыз ачырга. Әгәр дә менә шулай эшлибез икән, шәт иншаллаһ инде әҗерле булырбыз. Һәм әле шуны да әйтәсе килә, менә Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтте, ураза тотучының ике шатлыгы бар ди. Шулай бит инде, аның бер шатлыгы бу дөньяда, менә шушы авыз ачканда, әлхәмдүлилләһ, Аллаһның әмерен үтәп, шушы уразаны тоттым, хәзер инде менә ашарга рөхсәт ителә, әҗерле булам дип авыз ачканда да икенче шатлык инде кыямәт көнендә. Менә әлхәмдүлилләһ, бу дөньяда беренче шатлыкны күреп барабыз, икенче шатлыгында инде кыямәт көнендә Аллаһ Тәгалә һәр барчабызга да күрергә насыйп әйләсен. Субханакаллаһ бихамдик ва ашһаду ан ла илаһа илля анта астагфирука ва атубу илейк. أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول